Бәхәсләшүгә кайчан чик куелыр? Түбән Кама районының трудовой бистәсе фермерлары арасындагы бәхәс инде 6 ел дәвам итә. Бер күрше икенчесен малларга тупас мөнәсәбәттә гаепли, икенчесе көндәшләре шулай итеп җирен тартып алырга теләй дип ышандыра. Икесенең дә фикерләрен хәбәрчебез тыңлап кайтты. Монстр только так может для животных. Бистәдә яшәүчеләр күршеләре Әсхәт Әхмәтвәлиевне атларын тиешенчә караумауда, ашатмауда гаеплиләр. Алар күршеләренә ярдәм итәргә әзер, тик атлар хуҗасы ярдәмнәр баш тарткан. Соседский еще один фермер здесь, Соснин Сергей, он предлагал ему помощь. Күршедәге тагын бер фермер Сергей ярдәм итмәкче иде. Ул көн саен яшел азык алып кайта, акча түләргә генә кирәк. Көнгә 2 тапкыр яшел азык кайтырга да риза. Ул баш тартты, акчасын кызганды. Берәү дә бушка эшләми бит инде. Атлар хуҗасы күршеләре проблема тудыра дип саный. Беренче низах 6 ел элек Рафаэль Шамсетдинов басуында йөри башлагач килеп чыккан. Эш полициягә кадәр барып җиткән. Күршесе җирне сатып алудан баш тарткан. Күршесе җирне сатып алудан баш тарткан өчен үч ала дип саный. Вот этот Шамсетдинов миннән атларны сатуымны сорады. Ул элек биредә мөдир иде. Сатып алырга өлгермәгәндер күрәсең. Мин сатып алдым. Дөресен генә әйткәндә, махсус бер генә тапкырда аларны чыгармадым. Хәзер Әсхәт Әхмәтвәлиевнең 34 аты бар. Хайваннарны түләүле йөртүдә файдалану өчен үрчетә. Ә начар тукландыруда барлык гаепләрне кире кага. Алар көнгә 3 тапкыр туклана ди. Йөртергә дә чыгара. Менә никадәр фураж бар. Капчыклап ашатабыз. Биредә 20 тонна ашлык бар. Капчыкларны иртән алам, маллар тук. Барлык атларда ябык түгел. Әрсезләренең яңаларын көтүгә аласы килми. Ризыкны бүлешергә теләмиләр дип ышандырды ул. Бу сюжет кадрларын без республика ат үрчетүчеләренә дә күрсәттек. Алар хайваннарның бөтенләй ябык булмавын шулай да җәй уртасында көр булырга тиеш, дип билгеләп үтте. Ә күршеләр атларның торышына игътибарны җәлеп итү өчен судка барырга әзер. Искәндәр Гамалдинов, Фируза Насырова, Булат Абдульманов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.